Millet үшін борчылып, мәдәниятны үстереп гомер итәләр. Бүген Чуашстан татарлары белән аралашырбыз. Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Шунда без бүген Чуашстанда туып, бүген төрле җирләрдә яшәүче шәхесләрне әлеге студияга җыйдык. Һәм шулай безнең белән элемтәдә әле Җәүдәт Сөләйманов табылачак. Җәүдәт абый, сезнең белән соңрак аралашырбыз. Әлегә студияда кунаклар белән фикер алышыйк. Миңназыйм абый, тарихы кая барып тоташа? Чуашстан татарлары дигәндә менә без күз алдына кемнәрне китерәбез икән? Чуашстан татарлары демәктән, мин арша кияү булганнан соң, кияүен кайдан дип сораганнан соң, Чуаш идән дигән инде бабай. Чуаш менә дип әйтте ди. Шуңа күрә күбесе Чуаш идән булгач Чуаш булга дип уйлар бит инде, деме? Ну, икенче төрле исем белән Мишәр дип әйтәләр инде. Ләкин без төбәктә яшәүчеләр һәр вакытта үзләрен татар дип яшәделәр. Бүген дә шулай диләр алар. Үз билгеләренә дигән сүз бар бит. Бар кушамат дигән әйбер бар, үзенең исеме бар. Шуңа күрә татарлар без Мишәр дигән сүзне үзебезнең чиктәртәге кимсетү дип түгел, я кушамат дип кенә кабул итәбез. Аның бер кайтарып әйтә торган сүзе бар, Мишәр дигәннән соң, әйме? Ләкин изге урын буш тормаган, миңа калса, мин үзебезнең авыл турында татарның бер сыгыты дигән, татарның бер сыгыты, Мишәрнең бер сыгыты түгел, әйме? Китап яздым. Зур әйтү инде китап яздым дип белгәнемне дип әйтәм. Үзем казаганны әлбәттә изгурын буш тормаган, булар дәүләтле вакытында булган, һәм таш сакланган Бикшик авылында безнең әнием туган авылда без бу ергә Болгар дәүләте харап булганнан соң килеп урнаштык дигән. Һәм шул ук сүзне Лаеш районындагы бер авылда ишеттем мин. Тарихчылар язып калдырган, біз бу ергә Болгар харап булганнан соң килеп урнаштан монда бабайлар дип, урманга. Һәм шуннан сораша башладым, үзебезнең редакциядә эшли торган шофер, бидем сездә шундый исем шулай сөйләшәләрме? Бар ди, шундый сүз бармы ди? Бар ди. Димәк, бер халык. Тел әлбәттә алар татар дип ала, безнең Мишәр дип карарга була, ләкин бер төрле халык. Тарих бит ул тегермәнгә салган да, тарттырган, кем кая кашкан, кем кая исән калган. Миңа калса, менә шу Аксак Тимер Булгарны җимергәннән соң күбрәк менә шунда килеп урнашканнар. Аннан истәлгәннәр Рязаннан, Касым ханлыгыннан һәм бик күп волналар. Һәм татар авыллары да, гомумән татарлар да шактый күп бит инде. Чуашстанда да, Рифат әфәнде, менә шуннан да уңышка ирешкән шәхесләр күп. Менә Чуашстан татарлары дигәндә, шуннан да менә безнең студиягә да карап әйтеп була. Шуннан да Чуашстан татарлары инде кайсы гына өлкәдә эшләмәсеннәр. Алар үзләрен беренчедән шын горурланып, менә мин татар дип әйтүчеләр, икенчедән инде үзләренең шулай ук туган якларын онытмыйча яшиләр. Менә сез кайсы яклардан һәм Чуашстан татарларын сезнеңчә нәрсә аерып тора? Мин Шыгырдан авылында туып үскән, шунда тәрбияләндем. 1970 елда беренче мәртәбә килдем Казанга. Укырга керергә, Казанның университетына, юридик факультетына. Казанга инде мин буш килмәдем. 2 чемодан китап алып килдем мин. Минем әти әйткән иде, берсен калдыр инде, авыр бит инде дигән иде. Мен юк, икесен дә алып килдем. Менә шуннан соң инде мин 2нче ел гына укырга кирдем. Шуннан соң инде Казанда укыдым. Аннан соң инде Түбән-Кама шәһәрендә эшләдем. Аннары үзебезнең якларга кайтып, прокуратура органнарында эшләдем. Аннары мен кире кайттым Әлмәт шәһәренә. Әлмәт шәһәреннән соң минем Казан шәһәренә күчерделәр мине. Ничек каршы алдылар сезне Татарстанда гомумән? Менә сезгә еш үзегезнең Чуашстаннан икәнне әйтеп торырга туры килә идеме? Әллә ул барыбер ничектер яшәү дәврендә онытыламы? Мин әйтер идем, дөресен әйткәндә инде исемдә калмаган, ничек каршы алганнарын. Әгәр дә мине начар итеп каршы алган булсалар, минем истә калган булыр иде. Значит, мине мәгънә шул инде, мине яхшы итеп кабул иткәннәр инде. Монда Татарстанда безнең Шыгырдан кешеләре күбесе инде монда Татарстан торучылар инде, алар үзләрен Шыгырдан татарларын итеп, Шыгырдан татарлы булганнарын истән чыгармыйлар бер качанда. Һәм Шыгырдан гомумән ул инде безнең мәсәлән Татарстанда түгел, ул бөтен дөньяга таныш. Исем бит Шыгырдан дигәндә, безнең барыбер шул татарларның төп яшәү урыны дип тә әле ничектер күз алдына килә шул астында. Бәлки минем шәхсән үземнең генә шундый фикердер. Испаниягә да сүзне бирик әле. Җәүдәт абый Сөләйманов безнең белән әйтә. Җәүдәт абый, сез үзегезнең туган ягыз турында сөйләсәгез иде. Ялгышмасак, анда бүген дә актив тормыш гөрли, менә ниндирәк вакыйгаларга әзерләнәсез һәм бүген сездә менә шул туган як дигәндә нәрсәләр искә төшә? Туган як дигәндә һичшиксез ярактан булгач инде ул сагыну туган якны һәм безнең үскән яшьлек чорлары һәм безнең вакытлар ул ничектер күңелдә авылның, безнең төбәкнең чәчәк аткан вакыты кебек күз алдында минем. Анда ул вакытта безнең асфальт юллар, безнең бик көчле мәктәбебез,
зур белем бирә торган кандидатлар, фән докторлары монда, төрле экономистлар бездә үсеп чыгып, дөньяга таныла торган мәктәп, ул мәгариф үзәге итеп, безнең Сабантуй атларының ничек иттереп төрле якларда Сабантуй атларын булып җиңүләре һәм авылның уртасында ике зур алма бакчасы аңкып бөтен тирә-якка теге безнең чәчәкләрен аңкуы белән, көзен алма исләре белән хуш исле шундый матур авыл булу белән истә калган. Истә тора, калган түгел. Һәм 90-нчы елларда туры килеп, менә бу теге салкын җилләр килеп, безнең авыл күбрәк мәгарифкә, менә шундый теге белемгә тартылып, бәлки билгечлек белән булып, кәсепчелек белән без әллә ни теге үсмәү аркасындадыр инде, кәсеп белән үсә торган вакытлар килеп җиткәч, без әзрәк кенә утырып калдык. Икешәр класс параллельно булган. Мәктәптән бер дистәләп 5-20 еллап безнең әкренләп шундый халәткә җиттек без. Безнең авылдагы, авыл уртасындагы мәктәбебез хуҗасыз калды, балаларсыз калды. Безнең балалар тирә-яктагы күрше Чуваш авылларына, башка авылларга тарала башлады, укырга, батырга һәм соңгы елларда инде төшенкелек була башлаган иде. Әмма безнең халык бик эшчән, безнең авылдан чыккан кешеләр бик танылган кешеләр. Менә яшьләр белә торган, алар да белә, баянда сыздырып бөтен дөньяга татар моңнарында төрле моңнарны тарата торган. Җәүдәт табы, хәзерге вакыйгаларны унутмагыз, фикерегезне унутмагыз. Моның турында әле без алга таба сөйләшербез. Чыннан да күп кенә үзгәрешләр көтелә. Шул исәптән сезнең тырышлык белән дә туган ягыгызда, студиядә кунаклар белән дә аралашуны дәвам иттерәбез. Менә чыннан да инде тырыш халык дип әйттек. Монда әле гадәттә менә кайбер регионнарда игътибар иткәнебез бар. Мәсәлән, шул башка милләт вәкилләре белән бер тигез яшәп, шул тел, анда гореф гадәтләр онытыла бара. Сездә киресенчә, Фәнис әфәнде, сез менә сөйләп китсәгез иде, шулай ук нәрсәләр хисабына нәкъ менә әлеге нигезләрне саклап калып була икән? Менә инде безнең як татарлары үзләренең гореф гадәтләрен бик саклап киләләр, бик көчле эшләр алып баралар. Бүгенге секендә дин юлы белән дә, дин нәзарәте бик әйбәт эшли, мәктәпләр бик шул вакытта эшләр, үзләренең труппаларын, ансамбльләрен оештыралар. Менә безнең белгәнебезчә күрше авылда, Бикшик авылында халык театры Фәтхи Бурнаш исемен йөртә. Шулай ук Комсомол районында Мишар ансамбле, Шыгырдан авылында безнең мәктәп эчендә Болгар ансамбле дигән оешмалар бар. Һәм дә инде андагы безнең яшьләр дә, олы яшьтәгеләр дә барса бик эшчән, бик тырыш халык. Алар инде менә урта буын дип әйтик, эшмәкәрлек белән бик дан Құралар біздің бөтен да яхшы бул тормышта эшләр, шунысы гаҗәп, чөнки әйткәнемчә менә барлык регионнарда моның белән мактана алмый. Сәгать әфәнде, менә сез үзегезнең шулай тарихыгыз турында сөйләп китсәгез иде. Нинди җилләр алып килде сезне Татарстанга? Менә мин туып үскәнмен 62нче елда Шыгырдан авылында. Ул зур авыл, эшчән авыл, бик гыйлемле авыл, күп мәчетле авыл. Безнең авылыбызда иң беренче ләрдән Россия Федерациясының марафон чабышы буенча рекорд куйган Бикчурин Расих абый авылы. Шуннан соң инде Европа чемпионы Тимиргали улы Минсәет Тазидинов авылы, һәм Европа чемпионы Зөфәр Якушев авылы, һәм шулай ук күп санап бетерерлек түгел Россия чемпионнары авылы, основном көрәш буенча инде. Бу бер авылдан гына. Бер авылдан гына да. Көрәш, греко-рим көрәшләре, больный көрәшләр, чабу һәм башка төрле физкультура эшләре белән алга киткәннәр инде. Основной халкыбыз эшли инде күбесе бизнеста, күбесе җир хуҗалыгында, үзләренең фермерский хозяйстволары, күбесе врачлар, юристлар. Гөлемне шундый булышчан, тырышчан халкыбыз өчен бар булган халыклар. Монда әйттек инде без традицияләрдә дип, ләкин
Яшьләр булмаса һәм яшьләр китсә, барыбер телдә югалачак дибез. Менә безнең Зифа, Казан федераль университеты студенты, яшьләр белән бүгін ничегрәк? Аралаша алалармы? Чаралар үткәреләме? Һәм сезне шулай ук менә нәрсә алып килде Татарстанга? Гадәттә кайбер төбәкләр, мәсәлән, шул ук Мәскәүне сайлый, анда башка регионнарны, Чуашстан вәкилләрен һәм яшьләрне ни өчендер барыбер күбрәк Казан тарта. Менә нәрсәгә бәйле бу? Казан үзен шулай итеп кичкенәдән безгә бәйләде, безне бәйләде инде. Ниндидер якын, күп туган дуслар шунда. Аннан инде кичкенәдән апа-абыйлардан ишетеп үскән, шундай әйбәт, укытуы да әйбәт, танышлар да була торып инде. Миндә инде кичкенәдән шундагы бер нинди дә булса зур уку йортына үзем теләгән профессияны сайлап, һөнәрне сайлап, шунда укып, гомумән шунда торып карыйсым килә иде. Менә минем хыялым тормышка ашты. Сезне тел мәсьәләсе борчыймы? Менә үзара татарча аралашасызмы? Ниндирәк чаралар үткәрелә? Менә бу мөхит, татар мөхите сакланамы анда? Әлбәттә, без авылда да, монда да дип әйтим инде, татарча сөйләшергә тырышабыз. Мәктәптә укыганда татар теле укытыла идеме? Анда проблемалар юк иде, мәсәлән, шул татар теле укыту буенча. Башка телләр белән проблема булса да, татар теле белән андый проблемалар юк иде бездә. Һәм сирен беләсе килә, Назыймова, бәлки сез әйтерсез. Чыннан да менә сирен нәрсәдә, эчкән суындамы, сулаган һавасындамы? Менә бу әйтеп киткән үзенчәлекләр һәм кешеләрнең уңышка ирешүе нәрсәгә бәйле ул? Бәлки характермы ул, ниндер электән килгән традицияләрме ул дип әйтик? Нәкъ шулай. Характер дип әйттегез менә. Халкында ул. Мин шыгырданнар әлбәттә үзләре турында әйтә алмыйлар инде алар. Мине журналист вакытта Татарстан эшләрендә эшләгәндә җибәрделәр, син шул төбәктән булгач шыгырданга барып, аларның феноменын өйрәнеп кайта әле дип. Нәрсәдә икән? Шундый зур авыл, 7 мәхәлләле, 7 мәчетле авыл. Батыр белән бергә кушылып бетте. Шуннан мин кайттым, әлбәттә аралаштым. Мин беләдер миннән булай да нәрсә икәнлеген. Баласа тутырып материал чыкты. Шыгырданда тенне җыкламыйлар дип аталар ул материалның исеме. Шуннан да анда тенне җыкламыйлар. Анда гүжләп яталар теге Казанның бер базар идәндә алар кулында инде ит килә, төне буе эшлиләр, цех ничек эшли теге конвейер, нәкъ конвейерда шикелле. Һәм икенче ягы бар, ана халык дип әйттегез бит әле. Анда берәү монда йорт салса, икенче кеше анардан 5-10 сантиметрдан алса уздырып йорт салырга тырыша. Ул халык. Бу әле татар халкына да хас халык әле, үзенчәлек. Татар халкына анда бигрәк тә инде. Берсе мәрмәрдән баскыч ясаса, икенчесе колонна ясый. Менә шундый берсеннән берсе үстереп, ул тараклы бит инде. Менә үсешкә ирешер өчен һәр вакытта ярышырга кирәк. Бу начар ярышу түгел. Һәм бу яхшы көнләшүдер әле. Яхшы көнләшү дип әйтәбез. Шуңа күрә үсәләрдер дә, бәлки. Менә гореф-гадәтләр сакланамы, юкмы, бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нокта тапшырабыз. Бүген студия Чуашстан татарларын җыйдык. Рифкат әфәнде, менә шуннан да без әйттек инде күп көн өлкәләрдә уңышларга ирештеләр дип. Һәм спорт өлкәсендә булсын, ул мәдәният өлкәсендәме, менә кемнәрне әйтә аласыз? Һәм нәрсә хисабына шулай алар шундый югары дәрәҗәләргә ирештеләр икән? Шыгырданда спорт бөтен халык арасында гел дәрәҗәдә инде. Бөтен малайлар, кызлар да спорт белән шөгыльләнәләр инде, кечкенә төкенә. Маллар күбрәк инде. Көрәш белән шөгыльләнәләр инде, кызлар инде шул йөгереш белән, чабыш белән шөгыльләнәләр инде. Менә соңгы вакытларда инде көрәш тагында үзенә бер аерым дәрәҗәдә үсеш ясады. Ник дисәгез, монда безнең Чуашстанда көрәш федерациясе барлыкка килде. Аның председателе Чабатов Фәрит. Ул бу федерациянең эшенә бик зур үзенең хезмәтен куйды. Менә шуның хезмәте аркасында инде безнең авыл көрәшчеләре, Чуашстанда булган көрәшчеләр күбесе Россия күләмендә булган ярышларда даими катнашып килделәр инде. Көрәш традицияләре дә көчле бит әле, электән килгән көрәшчеләр дә бар. Көрәш шул көрәш ярышларында инде призлы урыннарга лайык булдылар инде. Бар тагын безнең минем бер ягын туганым инде ул Купьянов Марат, ул дөнья чемпионы булды инде. Менә минем якташым әйтеп китте анда Мутазидинов Минсәит элек ул обладатель Кубка мира Рим көрәше буенча инде. Якушев Зефер, менә шундый данлыклы чыгышлы көрәшчеләр безнең алда булдылар инде. Фәнис әфәнде, сез дә менә сөйләп китегез әле, тагын ниндирәк шәхесләр бар Чуашстаннан чыккан? Чуашстаннан чыккан безнең шәхесләр бик күп, һәрбер авылда. Менә шул ук спорт өлкәсенә килгән вакытта безнең Бикшик авылыннан яшьтәге көрәшчеләр
шул ук Чинкин Сәйет абый, Араев вакытында бик зур титуллар таткан, күрше авыллардан сыгыт егетләре күп. Инде шулай ук шәхесләр арасына мин әйтәсем килә, безнең бик дәрәҗәле бүгенге секендә исемгә лаек булган шул ук Җәүдәт абыебыз, шул ук Гүзәлия апа, Сафина, Ркаил Зайдулла, менә янәшә устыртган Назым абый, үзләренә зур шәхес. Тагын инде Озынкуак авылыннан безнең бик күп шәхесләр, анда табиблар күп, анда юристлар тоже чыкканнар. Һәм милләтне үстерүгә иң мөһиме зур өлеш кертәләр. Җәүдәт абый, шулай бик зур эш алып барасыз. Инде дистә еллар дип әйтергә дә курыкмыйбыз. Шуннан да менә үзегезнең авыл турында да күбрәк мәгълүмат беләсе иде. Ялгышмасаганда инде мәктәп торгызыла башлады. Сез менә беренче өлештә әйттегез, соңгы елларда әле бераз үзгәрде дип. Ләкин киләчәк өметле күренәме? Менә шул хакта сөйләп китсәгез иде. Киләчәк бик өметле күренә. Гәрәк әйтсәгез, мин ике фикер белән хәзер вакытны алыр идем сезнең игътибарыгызны. Беренчесе, дәвам итәсем килә менә бу әйтелгән безнең данлыклы шәхесләребез турында. Безнең авыл ул кайдадыр спорт, кайдадыр мәдәният, кайдадыр тагын белем дигән кебек. Менә барысы да һәр авылда бар, мин килешәм, безнең авылда да бар. Әмма безнең менә чуаши татарлар алар төбәк ниндер якны күпкә искәрәк күтәрәләр. Менә кайдыр кәсепчелек, кайдыр дин белән нәрсәдер искә күтәрелә. Безнең авыл мәгариф, мәгърифәт белән алга бара дип әйтсәм, ялгышмамдыр. Һәм безнең шул вакытта менә әйтә башладым. Кауи абый Латыйпов безнең данлыклы фронтовик шагыйребез. Аның авылга үзен кайтарып җирләргә әйтүе дә, менә ул безнең авылда хәзер мәңгелектә ул үзе инде безнең бу авылыбызга өмет баглый дигән сүз. Алдан ук ул безгә шундый тамга биргән символ. Безнең Ренат абый Абзалов, әйтик профессор, күпме кешеләргә ул ярдәм итеп белем биреп педагогия институтында мәгълүм профессорыбыз, шәхесебез. Әйтә башладым, Айдар Гайнуллин бөтен дөньяга танылган Хәзрәт Ростроповичның шәкерте дип тә, аның ифари ансамбльләре белән. Менә анда бүгенге көндә мин кабатлап та әйтә алам, безнең шул Гүзәлия Сафина, ул безнең Россиягә, Татарстанда, Россиядә ат казанган экономист, билгеле үзенең бик күп ярдәме белән, безнең төбәктә, безнең авылга безнең ярдәмнәре белән билгеле шәхес. Җәүдәт абый, үзегезнең туган як турында да сөйләгез инде. Без беләбез, сез 3 катлы интернат төзелә, анда ябылган мәктәп реконструкцияләнә, сәләт белән бәйле проектлар бар. Эшне хәзер туплап, әйтәсем килә, шуңа китердем. Барында үзебезнең теге балаларны, яшьләрне үстерү өчен глава инициативасынан дип әйтеп була. Менә бу Сафина Гүзәлияның катнашында безнең якташлар белән бергә мин чакырам, якташларны шуңа хәзер катнашып, балаларны үстерә торган үзәк, яшьләр иҗтимагый үзәге менә үсәчәк, үсеп бара, төзелеп бара. Һәм 22 елның августында иншалла аны без бергәләп әле аны күмәкләп ачырбыз. Һәм мин аны күз алдына китерәм. Менә сез сәләт хәрәкәтен беләсез, сәләттә үскән балаларны беләсез. Ул мин сәләт хәрәкәтен, сәләт мөхитен шунда кайтару иттереп, шунда бергәләп балаларны укыту үзәге иттереп күз алдына китерәм. Шуның белән бергә иншалла үсәчәк чишмәдә, үсәчәк безнең менә төбәктә. Җәүдәт абый, чыннан да бу бик зур инде дөньяга үзенә күрә бер әйләнде. Моның турында инде аерым тапшырулар без әзерлибез. Шул лагерьларда сөйләшкән идек. Элемтәдә булыгыз, Җәүдәт абый, ахырдан әле сезгә сүзне бирәбез. Безнең әле рекламадан соң яңа кунагыбыз да килеп кушылды, КФУдан Зилә. Зилә, менә чыннан да без әйттек инде яшьләр аралаша дип. Менә Казанга килгәч, үзгәрдеме мөхит? Ниндирәк хисләр кичердегез? Сез, мәсәлән, әзерләнгән хисләр белән чынлыкта булган хисләр аерылмадымы? Исәнмесез. Мин менә шундый бер максат белән килдем Казанга. Үземнең гореф-гадәтләремне, үземнең әби-бабаларым ясаган, эшләгән эшләрне, үземнең гаиләмдә булган мөхитне югалтмаска иң беренче чиратта. Чөнки үзеңнең тарихыңны белмәгән кешенең ул киләчәге юк диләр бит инде. Һәм инде дусларга караганда, Казанга килгәндә, минем шундый максат иде, ул алар белән
менә Чувашиядә аралашкан араларны үзмәскә. Чөнки безнең Чувашиядә булган гореф-гадәтләр, алар безнең мишәр гореф-гадәтләре дигәндәй, анда башка төрле, ә Казанда инде ул башка төрле. Һәм инде алар белән араны үзмәү, ул миңа калса бик яхшы, минемчә фикерем. Әсгат әфәнде, менә гореф-гадәтләр дидек, нидерәк традициялар сакланып килә. Гомумән, балачакта өйрәнгән, күрелгән инде вакыйгалар белән хәзердә сез бер юнәлештә барасызмы? Менә безнең авылыбызда күптән инде без укыганда ук чуашлар укыйлар иде, күрше авыллар. Без яшьли ук чуаш телен, татар телен белеп, рус телен белеп үскәнбез. Шулай ук тирә-якларыбызда да иләнешләр дә булды, чуашлардан, кәүгә чыгучылар да булды. Но күбесе ислам динен принимать итеп авылыбызда тордылар, авылыбызда калдылар. Инде халыкларның кимемәве, халыкларның, татарларның артуының сәбәбе только шул инде үзенең телен саклау, культурасын, үзенең алга таба карап юнәлеше, алда әмете, нәрсә табасы, нәрсә ничек яшисе. Инде күберәк үзләрен белемнәре күп алып, күбесе инде ят илләргә чыгып китүчеләр бар. Бар Төркиядә торучы Чувашия мишәрләре бар, татарлар бар. Бар Америкада торучылар бар. Но Америкаларда торучы инде бер 5-6 семья беләбез. Төркиядә торучылар 7-8 семья бар. Чит илләргә дә баралар. Да, яшиләр. Татарстан белән генә дә. Яшиләр чит илләрдә, Америкада даже банкалар белән дә идарә итеп яшәүчеләр бар. Халык саны исәпкә алганда, мәсәлән, 2002 елда Чуашстанда 36379 татар теркәлгән, 2010 елда 34214. Аерма әле зур түгел, монда аңлашыла төрле сәбәпләр бар. Китү белән дә монда әле башка, мәсәлән, шул төбәкләр белән чагыштырганда соннар әле зур түгел. Рифат әфәнде, менә шунда да Чуашстаннан китеп тә үзләренең туган ягы белән элемтәләрне үзмәүнең сире нәрсәдә? Чөнки барыбер Чуашстан татарлары алар һәр даим туган якларына мөрәҗәгать итеп, ниндидер дуслык һәм бердәмлек кебек сездә? Мен әйтергән бу мондай элемтәне үзмәлек, ул тәрбиядә дип әйтергә кирәк. Ник дисәң, безнең авылда менә без үскән вакытларда инде семьялар бик зур иде. Менә без 9 бала идек. Ә безнең күршеләр 7, тан да ярак күршеләрдә 11 бала, 12 балалар бар иде инде. Һәрбер семьяда шундый балалар бергәләшеп Дус тату булып яшәүләр, аннары менә чидякка чыгып киткәстән, авылның сагыну хисе барлыкка килә инде. Менә шундый сагыну хисе ул беркайчан да онытылмый, авылга кил, авылдан кайдар китсәң, гел авылга кайтып торасы килә инде. Кайтасы килә, гел көтәсе килә инде. Нәтиҗә ясап әйтсәк, шуңа күрә инде күп кеше инде кайтып гына түгел, кайтып анда йорт төзи. Шунда әгәр дә тормаса инде, анда җир сатып, шунда йорт төзеп, шунда йортлары бар. Демәк, киләчәкне уйлап әле янда кайтырга теләүчеләр күптер. Миңназым абый, нәтиҗә ясап әйтсәк, Чуашстан татарларының менә бу милли үзенчәлекләрне онытмауда нәрсә таян нуктасы булып тора? Бер халык икәнне белү. Менә без кичкенә вакыттан безнең илдә әйтәләр Казан. Безгә ала кыйбланы күрсәтеп торалар иде. Үзләре алар җирделәр, бабайлар вакытына хәтерлим мин Шәри Болгар дип анда барып дуга кылып кайту, аның инде изге максаты, изге уе. Атларга утырып баралар, безгә әйтәләр Казан, бердә Мәскәү дип әйтмәделәр, Ульяновск дип әйтмәделәр, Казанга дип әйттеләр. Шуңа күрә бу безнең тарту урыны. Бу безнең тамырларыбыз шунда урнашкан. Без монда яшәгәнбез, монда бабаларның каны тамган, күрәсең. Менә шуңа тартулы кеше безнең. Һәм тапшыруны безнең Җәүдәт абыйның шигыре белән төгәллисе килә. Җәүдәт абый, рәхим итегез. Шишмә дип атала бу. Шылтырый кызыл түш гизләүләр, дәрт исти яшәртә шәй суы. Шишмә су чыңына кайтаваз, күңелнең сагынып ярсуы. Алмагач җиягә бай җирем, исемдә Сабантуй атлары. Авылым, хәтерлисең микән? Без күкрәп яшнәгән чакларны. Авылым көмешчык тамчысы, әрнегән күңелгә шифа су. Дулкыннар уйнатып күңелдә, су дустым Тальяным. Әйдә, сус. Яшел ширемеңә җаным терер идем. Сагынуларга шундый тулган чак. Каз бәпкәсе булып, Шәүрин буйларында көтәсең ул мине, балачак.
Бу нуктада төгәллибез. Күргәнебезчә, Чуашстан халкы үзенчәлекле һәм шул ук вакытта иҗади да, иң мөһиме Татарстан белән элемтәләр ныгып, менә бу миллилек саклансын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.